82 елны улды бер туганыбыз. Да, и шунда мин барган идем да, анда булыштым да, инде имеңә сәдака бирделәр. Мин шушы сәдаканы тоттым да, иртәгә базарга барам, менә әйтәм, чикләвек алам, улакта акча әз бит инде чикләвек алам да тәмтәрен. И вдруг 2 ятим бала, әтиләре үлде, әниләре авыру, и шулар минем күземә карап торалар. Акчаны алам, да тагынтып куям. И хочется, и бирәсем дә килә, бирәсе дә килми. Шуннан все же үзенең пересил, бөтенсен даже трамвайларда, трамвайга да алмыйча, акчаны бөтенсен дә алдым да, шушы 2 балага бирдем. Жыл буенча җылы кайттым. Мин әйтәм, бер кайчан да сәдаканы тотмас идем, ятимнәргә бирер идем дидем. Бүген кемнәргә булышасыз? Кайсы бала йортларына? Әйттем бит, нигә в основном Московский, Кировский, аннан соң Ямашевдагы балалар тоже аналары бар аның. И аннан соң 18-й больницадагы ятим балаларга, укыр турган балаларга. И бүтәннәр аларга авиастроительный уже эшләми хәзер. Лаишевга тоже барганым юк, инада турга җибәрмәкче акчагын әйдә инде. Кирәк түгел апады бәйтәләр. Вот шундый хәл. Изгелек эшләргә кирәк бу. Зато инде мәчет менә Сукырлар мәчете төзелделәр, сәдака безнең шушы Каравайдагы бөтен кешеләрдә җыелган сәдакалар шушы мәчеткә барды. Минем полностью анда ниләре бар, как я квитанциялар, документлары, Илдар хәзрәттә и Мәликә анда бит анда бухгалтерда бөтенсе беләләр. Шул мәчетне төзелешкә бик каты булыштык. Ә хәзер Кировский районда анда школ янында, Горелый школында мәчет бар, Рамазан мәчетендә. Менә анда ятим ирләргә, хатын-кызларга җир төзелә. Хәзер хочется туда помогать. Смотрим, 18-й больница, обязательно пойдем, там детский завод.